Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. 1 сентябрьгә санаулы көннәр калып бара. Мәктәпләр яңа уку елына ничек әзерләнәләр һәм парта артына ничә укучы утырачак. Чала автопаркы туллана. Автобуслар паркы ничә берәмлек җәмәгать транспортына тулланачак. 7 айда яңа мәктәп шәһәр мэры мәктәпләр төзелеше рекордлы кыска вакыт эчендә башкарыла дип шәһәрләде. Исегезгә төшерәм, Мәләкәс Аръягы микрорайонында 1 сентябрьдә яңа уку йорты ишекләрен ачачак. Хәзерге вакытта объектта клининг бара. Мәктәпләр яңа уку елына ничек әзерләнәләр һәм парта артына ничә укучы утырачак. Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Мәләкәс Аръягы микрорайонында бик күп яшь гаиләләр һәм мәктәп яшендәге балалар яши. Шалымыры сүзләренчә, төзүчеләр һәм күзәтчелек органнарының бурычы тиешле документлар, күрсәтмәләр, кисәтүләр вакытында алынсын өчен барысында эшләү. Яңа мәктәптә бары тик өлкән сыйныф укучылары гына укыячак. Быстрое строительство – это для того, чтобы создать быстрее и лучшие условия для детей. Не для нас же строить школу, и не для отчета мы ее строим. Мы строим для того, чтобы в этом крупном микрорайоне, а там проживает сегодня более 30 тысяч человек, это практически 2 сельскохозяйственных района. Проектның бәясе 2 миллиард сумнан артык дип бәяләнә. Яңа уку елында мәктәпләргә 6481 беренче сыйныф укучысы барачак, парта артына барлыгы 75 меңгә якын укучы утырачак. Начните приемку школ с этих 7 учреждений образования, где проходит капитальный ремонт пищеблоков. Учебные классы важны, но полноценное питание горячее – это большая часть учебного воспитательного процесса. Поэтому кухни и столовые должны быть в идеальном порядке. И оборудование подключено, и санитарные книжки все должны получить, и допуски должны получить. Чалда мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе уздан барлык кирәкле әйберләр хәрбиләрнең балаларына, шулай ук һәлак булган сугышчыларның гаиләләренә тапшырылды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чала автопаркы туллана. Август азагы сентябрь башларында шәһәргә чираттагы зур сыйдырышлы автобуслар партиясы 50 берәмлек җәмәгать транспорты кайтачак. Икенче транш тагын 30 нефас автобусы. Бу хакта бүген хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмәдә шәһәр мэры Наил Мәхдиев хәбәр итте. Подготовку ведем в плане оформления всей документации с ГТЛК. С нашей стороны все подготовлено, в ГТЛК все отправлено, по документам с нашей стороны все отработано. И также в том числе и с дилером, с поставщиком КАМАЗа. По поводу набора водительского состава, как и здесь работа наша никогда не останавливается в этом направлении, она всегда. Горкомолхоз предприятиясе директоры билгеләп үткәнчә, бу тармактагы иң зур проблема Шалымыры Наил Мәхдиев сүзләренчә, кадрлар дефициты бар, автобуслар алыначак. Шуңа күрә төп мәсьәлә йөртүчеләр составын сайлау, алар уку, инструктаж узарга тиеш. Сегодня и сейчас эту работу нужно проводить. Не тогда, когда получим автобусы. Автобусы, получив, оформив документы, ни одного часа, ни одного дня не должны стоять на базе. Так, Нет, да? Все верно. Заранее готовимся. За месяц вперед об этом напоминаю и говорю. Каникуллар дәвам итә. Чалда өлкән сыйныф укучылары өчен университет сменасы ачылды. Ул автошәһәрдә укучыларны 2нче тапкыр кабул итә. Лагерь 1нче тапкыр узган елда үз ишекләрен ачкан иде. Бу Россия Мәгариф министрлыгы проекты. Балаларны үзенчәлекле программа, төрле экскурсияләр, мәгариф учреждениеләренә бару һәм башка күп төрле чаралар көтә. Укучылар өчен барлык чараларны Чаллы дәүләт педагогика университеты хезмәткәрләре әзерләгән. Тулырак алдагы минутларда. Балалар Горловка, Дебальцево һәм Донецкидан, аларның кайберләре Татарстанга 1нче тапкыр килгән. Ләкин дә алар республиканың үзенчәлеген бәяләргә өлгергән. Казанда булганнар милли ризыкларны ашап караганнар. В Татарстане я впервые. Мне очень нравится это место, местные блюда, поэтому я в предвкушении поездки. Понравился чак-чак, сухарики с медом. Очень вкусно. 14-17 яшькәчә балалар билгеләп үткәнчә, аларга лагерьда ял итү ошый. Биналарның корпусы тыныч, уңайлы урында урнашкан. Нравится тихо, как бы машин нету, чтобы ездили, мешали, как бы тишина, птички поют. Красота.
свежий воздух. У нас в Дебальцеве когда тихо, когда-то там, может, какие-то выстрелы слышно. Вот. Ну а так я уже как бы привыкла, не обращаю внимания на это. Шолы дәүләт педагогика университеты укытучылары һәм студентлары укучылар өчен күңел ачу чаралары белән бер рәттән белем алу программалары да әзерләгән. Biz birgəlab proqram әзерләдек. Безнең төп максат бу укучы балаларны үзебезнең Россия дәүләте законнарына кысаларында һәм инде үзебезнең белем бирү учреждениеләрендә нинди тәрбия эшләре бара, нинди патриотик юнәлештә без эшләр алып барабыз һәм гомумән безнең дәүләтебез яшьләр белән эшләү буенча нинди эшләр алып бара һәм нинди мөмкинлекләр тудырылган алар өчен бүген. Алар Чоллы белән танышалар. Алар Елабуга баралар ала бирсә. Алар Казанны уже экскурсиябыз үткәрдек Казанда. Бу университет смена квестлар үткәрәбез, проектлар үткәрәбез. Программада мәктәпләргә бару, шулай ук Чоллы педагогика университетында булу каралган. Укучылар теләгән очракта педагогика уку йортына укырга керә ала. Алар өчен ташламалы шартлар каралган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. 23 августа в 17:30 футбольный клуб КамАЗ приглашает всех любителей футбола на матч против команды Уфа, город Уфа. А в 16:30 ждем вас на развлекательной программе. И сразу после матча розыгрыш ценных подарков. Билеты на fckamaz.ru.